кунагы Мөнир Шакиров, тапшырыбызның даими тамашачыларының кем икәнен белә. Хәерле иртә, Мөнир. Мөнир, син белән очрашуны зарыгып көттек һәм ниһаять син бездә кунакта. Син безнең программада 2008 елның азагында катнашкан идең, ел ярым элек. Менә шул вакыйгадан соң тормышың кайсы якка таба үзгәрде һәм нинди яңалыклар бар синең тормышыңда һәм иҗади тормышыңда? Шушы елларда минем бик нык үзгәреш булды. Аның төп үзгәрешләрнең беренчесен әйтеп үтәсем килә. Бу ел минем шәхси сайтымда җырлы интернет шелтәрендә бу минем иҗатыма кагыла инде. Иң зур яңалыгым ул да булса минем узган елны машиналы булуым иде. Мин бу максатым белән 6-7 ел буе көрәш ничектер ирешергә тырыштым, ләкин барып чыкмады. Һәм мен Аллага шөкер Яңа Гасыр теле радио компаниясына зур рәхмәтлемен, чөнки Татарстан хәбәрләрендә минем турыда сюжет чыкканнан соң икенче көнендә үк миңа Татарстан Республикасыннан министр кайтып төшеп, Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык министры Марат Ахматовның шул сюжетны карап, миңа машина бүләк итәргә теләвен белдерде. Ул мизгелдә мин хәтта бер мәлне инсез дә калдым, чөнки ышана алмадым хәтта. Уйламадым, чөнки инде күп катаплар, кире кагулар кабул иткәннән соң минем булмастыр да кебек иде. Сюжет чыгуга да бераз икеләндем. Чөнки күпләр карар да ничектер теге аңлаган булырлар да үтеп китер дип. Ләкин Аллага шөкер, Марат Ахматовның ярдәме белән ул хыялым тормышка ашты, Аллага шөкер. Һәм укып, Казанда укып, администрация ярдәме белән, үзебезнең район администрация белән ярдәме белән Казанда укып, машина йөртү хокукын алдым. Йөреп буламысың хәзер? Аллага шөкер була. Йөргәндә машина. Башта ничектер беренче тапкырларында йөргәндә бик курыктым. Ничектер теге юлда да хәтәррәк кебек иде инде. Шуннан вакыт узганнан соң мин шунда ияләштем. Хәзер хәтта теге машинасы тормышында күз алдыма да китерә алмыйм. Хәтта аптырыйм, ничек яшәдем икән мин дип. Шуңа күрә Субханалла. Искиткеч булды бу. Мөнир, син бик актив кеше, иҗади кеше, нинди конкурсларда катнаштың? Иҗади конкурсларга килгәндә инде мин аларның теге кайсылары да күреп алам, үземә ничектер теге отышлар якынрак күреп алсам, һәрберсендә катнашырга тырышам. Чөнки минем теге максатым ул теге җиңү түгел, катнашу. Һәм менә шулай дип кенә катнаштым да, күп кенә ниләрдә дә инде җиңү ялаганым бар. Менә ел саен үткәрелүче Иделе Махшарлыгы бәйгесендә катнашып, анда инде төрле номинацияләрдә урыннар алдым. Хәтта узган елны ике төрле жанрда катнаштым, шигърият һәм проза жанрында. Проза синең өчен яңа жанр белүемчәме, әллә? Проза яңа жанр ие. Чөнки мин башта шигърият белән кирип итеп карадым иҗатка. Һәм хәзер инде менә икесен дә алып барасы килә, хәтта. Ләкин менә берсен язган вакытта аны икенчесе дә килеп төшә дә, мин хәтта теге югалып калам, инде барыбер дә өлгерәм. Синең иҗат җимешләреңне кайда укырга мөмкин? Иҗат җимешләремне минем шәхси сайтымда укырга була. Ул www.shakirov.okoz.ru сайтында урнаштырылган. Анда инде минем турыда, тормышым турында бөтен мәгълүмат урналган. Анда бөтен иҗат җимешләрен, бөтен сүк түгел әлегесе көнне берничәсе һәм газетада басылган бөтен мәкаләләрем, анда район газетасында, республика газеталарында басылган мәкаләләр урналды. Алла бирсә, шушы көзгә инде ул сайтны яңартып, яңа мәгълүматлар урнаштырырга җыенам. Мөнир, менә бүгенге көндә нинди хыяллар белән янып яшисең? Хыяллар беләсезме? Хыяллар бик күп инде. Аеруча да ул теге сәламәт кешенең дә хыяллары зурдан рәләмәле, ләкин бу минем өчен теге гади генә тормышны иде зур хыял булып тоела. Ул да булса үземә матди яктан тәэмин итә торган бер эш табу. Кызганыч элемәдә, ләкин ал җирендә ишне табып булмый. Һәм монда инде теге эшне табып булмадан түгел, бигрәк тә ИПРда менә индивидуаль программа реабилитация дигән ни бар бит безнең инвалидларның инде ул. Анда минем бик күп төрле хаталар киткән. Менә шул хаталарны үз илкәмдә кызганыч бүгенге көндә татып яшәргә мәҗбүрмен. Аларны инде шишеп тә була, әмма дә ләкин аларны шишкәннән соң инде икенче төрле проблемалар килеп чыга. Моның белән инвалид үзе генә очраша. Чөнки аны бөтенесен хәтта әйтеп бетереп тә булмый. Менә шул проблемаларны шишеп булса бер хәл. Мин тагын икенче карашымда бар. Менә бу авылдагы, райондагы инвалидлар барыбер дә ничектер мөмкинлекләре чикле булуга гына түгел, аларның мондагы авыл райондагы, авылдагы мөмкинлекләр барыбер кыса. Чөнки мин теге интернет аша бик күп аралашам, хәтта менә күрше республикаларында, Башкортстан, Мари Илдагылар белән дә, алар да гомумән теге районда, шәһәрдә яшәгән нәрсәләрнең мөмкинлекләре зуррак. Алар күбесе миңа хәтта аптырап калдылар. Ничек син шулай гына шикләнеп ята аласың дип. Мин инде аңлатам, чөнки мин шулай теге шикләнергә мәҗбүрмен, документлар аркасында. Менә шундый проблемалар бар. Ул мәсьәләләр ничек булса, хәл итү, шишу юллары бармы соң? Беләсезме, ул проблемаларны шишу юлы бар инде, әмма дә ләкин проблеманы шишкән вакытта дәүләтнең кайбер законнары кымылжа итә. Чөнки законнар ул дәрәҗәдә үк инвалидлар файдасына камил дәрәҗәдә хәл ителмәгән. Ул
Мен хәтта инде уйлый да башлыйм, әйтәм, кисәк тегесе өчен көрәш паймысы өчен берсеннән килеп бәреләм һәм шул вакытта киресенчә менә дәүләт кабул иткән законнарның инвалидлар файдасына түгел, киресенчә дә аларның мөмкинлекләре чикле икәннәрен тагын да ныграк белеп яшәсеннәр өчен күбрәк кабул ителгән. Инде бер нишәптә булмый. Әлбәттә инде аның чыгу юллары бардыр инде. Ләкин ни дисәң дә күп нәрсәгә авылда да ирешергә бик кыен. Иҗатыңа әйләнеп кайтсак, мин беләм син берничә җырчы өчен җыр текстларында язгансың, менә кемнәр өчен иҗат итәсең инде? Бүгенге көндәлек теге яшерен батыр түгел, шоу бизнес дөньясында бит инде акчага каралган. Шуңа күрә теге җырны биргәч тәлек сразу алып җырлар, алучылар бик күп име, әмма дә ләкин алар аны күбесе чыгара алмыйлар. Продюсерлар аркасында инде теге күбесе акча белән эш ителә бит. Шуңа күрә менә минем берничә җыр текстымны Буладжихан шуңа да бирдем һәм композитор Рамил Асадуллинга да биргән идем. Алар Алла бирсә иншалла киләчәктә дөнья күрелә дип өметтә калам. Чөнки шундый оптимистик вакытта яшибез. Аңа карап кына әле теге җырлар әле бүгенге секундда алай ул дәрәҗәдә киң масштабка чыкмаса да, иҗат итүдән туктамыйм әле, киләсе көзгә Алла бирсә, тагы да ныклабрак иҗат итәргә дип планлаштырып торам, чөнки быел инде шактый күтәренке рухта иҗат итәргә алындым дисәм дә була. Чөнки бер хыялым бит тормышка ашты. Рәхмәт сиңа, Ялсын Мөнир, безгә килгәнегезгә һәм инде сезгә уңышлар телибез. Сезнең иҗатыгыз бер кайчан да саекмасын. Рәхмәт Ялсын, үзегезгә дә шулай иҗат уңышлар теләм. Бик рәхмәт Мөнир, сезгә ширәбез хөрмәтле тамашачыларыбыз, студиябезнең кунагы Мөнир Шакиров булды. Һәм тагын берничә минуттан без студиягә көтәбез Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимованы. Аның бүген туган көне котларга телисез икән, безнең программаны карамыйча калмагыз. Ә хәзер реклама.